Академия наук, Кыргызстанның Фәннәр академиясы һәм бик вакытлы итеп чыкты бу китап. Һәм ул безнең халыкка иң көчле бүгенге көндә җанисәп алдыннан хезмәт итә торган китап. Билгеле, бу китапны куллану ул бик гади ук түгел. Шуңа күрә чыгып бастым алдыгызга. Узакламый бу китап күбрәк итеп таратылыр бу тирәгә. Әле моны Актанышта презентацияга гына өлгертәләр. 200-300 штук. Хәзер ул күбрәк булачак. Һәм аны инде җиткерәләр. Мин җиткерәм димим инде. Милли хәрәкәт Татарстан хөкүмәте ярдәм итеп бу китапларны халыкка җиткерергә. Әмма алгач тында, аннан соң аның электрон варианты интернетта уже 22 декабрьдән бире бирелеп тора. Шалтыратучылар бар, кешеләр кызыксыналар, кыенлыклар турында сөйлиләр. Менә шул кыенлыклар турында бер-ике сүз әйтеп китәм. Монда иң зур кыенлык шул, монда ду телевизия кертелгән, 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче җанисәп. 1719 елдан башланган 1-нче җанисәп. Һәм бу җанисәп материаллары Башкортстанда юк. Ни өчен юк аңлашыла. Монда кемдер әйтеп китте. 5-нче телевизиядә, 5-нче җанисәптә безнең барыбыз да башкортлар. Bütün татар авыллары да 4-нче телевизиягә хәтле татар булып язылган авыллар 5-нче телевизиядә 1795 елда барысы да башкорт авыллары дип язылган. Моңа билгеле шаһарлык түгел. Хәзер шушы китапны алгач, сезнең иң беренче кыенлыклар туачак, кайсы районга карый бу, кайсы өлкәгә карый хәтта. Анда өлкәләр язылмаган, ул вакытта дорога дип аталган. Бу тирәләр дүрткә бүленгән, аннан соң тирә катабарак Московская дорога килгән. Районнар билгеле юк. Иң баштагысында йөзләр дә хәтта юк. Шуңа күрә интернетка кирип, менә минем шәхсән фамилияма Нур Мөхәммәд Фейсбукта төшәгән, яки Нур Мөхәммәд Нури ВКонтактеда кирип карасагыз, сорауларыгызны миңа яудыра аласыз. Менә килгәндә әле мин берничә кешегә җавап биреп килдем WhatsApp аша. Авылларның исемнәре үзгәргән. Кайберләре бөтенләй алыштырылган. Әмма сез моны электрон вариантын интернеттан скачать итеп алып, ул ирекле Word'та пишертирсәгез, оныкларыгыз 3 секундта ясый. Шул скачать иткәндә авылыгызның исемен төрлечә куеп, карыйсыз баштагы бер 3-4 хәрефен. Гласныйлар, сузык авазлар обычно үзгәрә бит. Сез шактый гына җиңел генә бу ниләрне таба аласыз, үзегезнең авылларны шома белән. Күрше районнар, авылларны эзләп карыйсыз, әгәр дә үзегезнең авыл чыкмаса. Олрак авыллар, алар инде элегрәк 1-нче, 2-нче, 3-нче ревизиядә барыр булып, 4-нче ревизиягә уже бүгенге көндәгечә примерно исемнәре тәңгәл килә башлый.